İsənlərmisiz, sağlarmısız dostlar? Showbiz tapşırığını başlap jibərə alabız. Efirdə sizin bilən min Gülnaz Səfərova həm bu atna yanılıqlara. Güzel Əhmədov özünə ür-yana BMW X3 maşınası satıb alğan. Gülsərvər inisin armiyaga uzatqan. Alina Səfiyulina ümədə 30 qoz yılqıgan. Rinat İbrahimov özünün yaş kiyov bulun nişik kommentariyali. Яңа клип Рафина Гыниуллинадан. Һәм татар җиренә таба тагын бер адым ясыйк. Бу көннәрдә Гүзәл Әхмәтова өр-яңа ап-ак төстәге BMW X3 машинасы сатып алган. Моңарчы исә җырчы кара төстәге S40 Volvo'сында җилдерә торган булган. Әлбәттә, җырчы Volvo машинасында бик яраткан, әмма бит күңел һәр вакытны яңарагын һәм яхшырагын тели. Менә шуңа күрә дә Гүзәл BMW-га тукталырга булган. Бик ошый, бүтән уңайлыклары да бар. Руль артында үземне шундый рәхәт һәм иркен хис итәм. Хәзерге вакытта машинамны кышка әзерлим дип сөйли Әхмәтова. Ә ни өчен зур джип алырга булгансың? Баксаң, җырчы җәйкене җиләккә йөрергә ярата икән. Зур машинага урманга иркенләп керәсем килде дип сөйли җырчы. Сүз уңаеннан Гүзәл Әхмәтова тиздән Татарча Солянка концертына чыгыш ясарга дип безгә Казанга килергә җыена. Нәрсә дип әйтим? Гүзәлгә бары тик уңышлы һәм сикәлтәсез еллар гына телик. Showbiz яңалыкларын дәвам итик. Күп кенә хитлар авторы Гөлсәрвәр Бөгелмә шәһәрендә яшәүче бер туган сеңлесе Вәсиләнең улы Илнурны ноябрьдә армиягә озаткан. Илнурны мин үз улым кебек кабул итә идем. Хәзер аның фотоларына карыйм да елыйсым килә, сагынам дип сөйли шагыйрә. Гөлсәрвәрнең энесе Ростов шәһәрендәге спецназда хезмәт итәчәк икән. Хәзер исә шагыйрә энесенең исән-имин кайтып җитүен тели. Кем белә, бәлкем шушы вакыйгалар тәэсирендә шагыйрә берәр эксклюзив шигырь дә язып атыр әле. Алина Сәфиуллина моңлы итеп җырлый гына беләдер дип уйласагыз, ялгышасыз дуслар. Ул әле куллары белән дә бик яхшы итеп эшли. Моның шулай икәнлеген аның өмәдә катнашуы дәлилләп тора. Әле күптән түгел генә туган ягына кайтып килгән Алина бик яратып каз имәсе турында сөйли. Сәфиуллинаның әти-әнисе елда күпләп каз үстерәләр, ә инде кышка таба зур каз имәсе ясыйлар икән. Менә бу елда нәкъ шулай булган. Тик Алина Сәфиуллина сүзләренчә, каз имәсе елдан-ел ничектер күңелсезләнә бара икән. Элегрәк мәсәлән каз имәләре шаулап үткән. Бүтән кеше бергәләп, дуслар, туганнар, күршеләр җыелышып, мунчада каз йылкый торган булганнар. Җырлар турында инде әйтеп тә тормыйм. Ә бу ел исә һәркемнең үз проблемасы, үз мәшәкатьләре, шуңа күрә дә бары тик якын туганнар белән генә җыелыштык дип сөйли Сәфиуллина. Алина үзе дә каз имәсендә җырлый ярдәм иткән. Әле алай гына да түгел, 30-га якын каз йылкыган. Һәм әлбәттә, каз имәсеннән соң алар матур бер гаилә традициясе буенча бергәләшеп, өстәл артына җыелышып утырып, каз майы белән майланган кыймаклар белән сыйланганнар. Ринат Ибрахимовның 3-нче кат өйләнүе хакында масса күләм мәгълүмат чаралары күп шаулады. Аның 3-нче хатыны Светлана үзеннән 40 яшькә яшьрәк икән. Ә Ринат Ибрахимов Светлананың әти-әнисеннән 10 яшькә олырак та булып чыга. Шуңа да карамастан Ринат гаиләдә яшь кияү булып санала. Яшь аермасын һич тә сизмибез. Хатын ул ярты иман диләр. Хәзер мин тулысынча иманлы булдым. Бер-беребезгә шундый туры киләбез дип сөйли җырчы. Шунысын да әйтергә кирәк, Светлана татар кызы, һәм алар җырчы белән 1 ел элек үк никах укытып куйган булганнар икән. Һәм тагын бер кызыклы факт. Хәзерге вакытта алар 6 айлык балаларын үстерә. Нәрсә дип әйтим? Булдыра бит егет. Булдыра. Тапшыруда җырчылар безне кайда булса кунакка дәшә. Күрәсез, бүген без фитнес-клубта. Янымда минем герләр, тренажерлар һәм спорт белән шөгыльләнүче кешеләр. Кем янында соң без? Җырчы, фитнес буенча инструктор һәм бодибилдинг буенча Россия чемпионы. Сүз җырчы Әсхәт хакында бара. Дубер Шадыр төркемен хәтерлисезме? Хәтерләмәсәгез, без хәзер сезнең барысын да исегезгә төшерербез. Әсхәт үзе менә монда хәзер шөгыльләнеп утыра. Әсхәт, исәнме?
Исәнмесез, ни хәлләрегез бар? Сез монда адашлыгызмы, әллә ничек килеп Без җиттегез? беләсең, без бөтен җырчыларны менә шулай эзләп табып йөрибез. Кемдер без фермада табып алабыз, кемдер өенә барабыз. Фермада Или фермада. Бүген менә без синең фитнес клубыңа килдек. Ләкин сине күпләр җырчы буларак кына беләйме? Син монда нәрсә эшлисең? Һәм син кайдан килеп монда инструктор булып эшли башладың, Асхат? Әлбәттә, менә спортка килгәндә бит инде күп интервьюлар булды спорт турында һәм бу безнең җыр буенча күп әйттем. Менә спортка килгәндә мин бала чагымнан спорт белән шулай шөгыльләнеп үсеп, һәм инде творческий минем йөрәгем җырлады, шуңа күрә күп вакытлар булмады сәнгатькә кереп, йөрәктән җырларга. Бераз инде хәлгә кергәч, әбиләр әйтмешти, җырлый башладым. Спортны ташламадым. Спорт минем өчен беренче төп һөнәрем булды. Мин шулай итеп укуымны да спорт буенча бетердем. Сәнгать бу творчество, җырлар минем өчен хобби булып калды инде. Шулай. Бүгенге көндә Аллага шөкер, шул спортта яшим. Монда бу фитнес центрда мин спортивный директор булып эшлим һәм фитнес инструктор. Миндә бик талантлы кешеләр шөгыльләнә. Хәзер бик модага кирип китте безнең сәламәтлек турында. Уйлар хәзер акча икенче планга, кемдер акча беренче пландалар инде. Минемчә бөтенсе дөрес булырга тиеш. Аның сәламәтлеге дә, аның байлыгы да, аның душевный состояние татарча ничек була? Баланс булырга тиеш. Әйе, бөтенчә тигез булырга тиеш. Шуңа күрә күп кешеләр, күп яшьләр, картлар менә миндә 70 яшьтәге әбиләрдә шөгыльләнә. Аларга карап минем күңелем ничек күтәрелә. Чөнки 70 яшькә яшәп спорт белән тату булмаган кеше 70 яшенә җитеп кенә аңлый башлаган. Сәламәтлек турында уйларга кирәк яшь чагында. Сәламәтлек турында менә иртән торып без тешләрне чистартабыз бит инде, шулай бит. Нишләп без атнасына 3 мәртәбә килеп үзебезнең фигура, үзебезнең сәламәтлек турында уйланабыз. Шуның турында бик актуаль бүгенге көндә андый вопрослар. Син беләсең, син ничектер теге буларны сөйли, уйландырып калдырдың. Мин бигермим дигән шундый уй башымнан узды. Әсхат, сиңа менә татар шоу бизнесына алсак, кемнәр йөри татар шоу бизнесына? Миндә Данир Сабиров йөри, миндә Фарид Фазрахманов йөри җырчылардан, миндә Булат Байрамов, Ләйсән Гимаева, Төнкен хәтерләсәгез, Төнкен төркеме улда булса Регина йөри. Әлбәттә, миңа бик шатмын шундый кешеләр белән үзем эшләргә, чөнки безнең менә шушы залда фитнес центры алар белән эшләүе дә миңа кызык, чөнки без бер уровеньдә. Мин сәнгать кешесе, алар сәнгать кешесе, мин спортсмен, аларның бүлгән үземнең һөнәремне, үзем белгән техникаларны күрсәтәсем килә аларга, аңлатып бирәсем килә. Миңа бик кызык үземнең эшем. Менә мин сюжет башында әйтеп киткән идем, бодибилдинг буенча Россия чемпионы дибеме. Бу әле син яулаган үрләрнең бер өлеше генә. Син менә барыбызга әйтеп китсәң иде, тагын спорт өлкәсендә синең нинди исемнәрең бар, нинди ирешелгән уңышларың бар? Әлбәттә, мин бала чагымнан спорт белән шөгыльләнеп үстем. Шуңа күрә армия служит иттем, мин армия хезмәт иттем, Спортроту Москва Динамо дигән командада. Мин СССРның мастер спорты, СССРның спорт мастеры, көрәш буенча 2 мәртәбә мин вице-чемпион СССР булып калдым. Аннан соң ЦС Динамо уттым. Күп соревнованияларда хәтерләмим дә, чөнки шуның хәтле еллар элек булганга. Әлбәттә, шул көрәштән китеп инде мин әкрен генә шулай үземне әйбәт итеп, әйбәт рәвештә калдырыр өчен менә шундый тренажер, ул вакытта безнең тренажерларда булмаган, кем нәрсә белә, шуны тутыгып беткән теге запчастлардан элек заниматься шөгыльләнеп үскән. Аннан соң менә Аллага шөкер бүгенге көндә шундый зур итеп фитнес центрда ачтылар. Теләгән кешенең, шундый условиядә заниматься иткән кешегә килүче кеше минемчә бөтен үзенә нәрсә кирәген алырга мөмкин. Дүбер шатыр төркеме хәзер кая күренә? Сез элегрәк без сезне дискотекаларда очрата ала идек, ничектер хәзер дискотекаларда күренми башладыгыз. Бу дүбер шатырның китүеме? Яисә беразна теге иҗатны арткарак куеп менә спортны беренче урынга чыгаруы? Без күп еллар буенча дүбер шатыр төркеме буларак җырласак та, минем өчен спорт минем төп һөнәрем,
минем анда тормышым, минем анда зарплатам. Шул булды. Спорт җырлау инде хобби булды. Аннан соң без 10 еллар бергә җырладык Илназар белән. Бигестекендә кызганычка каршы без решили бер нигә килдек. Ул бик особо җырлыйсы килми, аның ник дигәндә үзенә сорауны бирисез. Минем күңелем җырлый, минем җырлар, яңа җырларны халыкка күрсәтсәм килә, яшьләр белән аралашсам килә. Шуңа күрә мин үземнең творчествоны бигестекендә продолжать дәвам итәм. Шуңа күрә төрле җырларны күбесендә менә төрле концертларда чыгыш ясыйбыз. Аллага шөкер, бигестекендә монда да яшибез, концертта да төрле. Мин синең бер популяр җырыңны беләм. Айгөл исеме турында. Айгөл иң матур исем дип җырлыйсың әле. Соңгы яңа җырларың нәрсә турында? Әлбәттә, мәхәббәт турында. Элек без Дибер Шатыр төркеме буларга біз если җырласак, ул инде клубный стильдә, ул жесткий танцеваль стилендә булса, бүгенсеңдә күңел бераз йомшарган минем. Шул безнең ул танцеваль рәвештә, ул мәхәббәт турында әлбәттә, мәхәббәт турында, яраткан кешеләр турында, үзеңнең якын дусларың турында. Ул 120 ударов дип атала, ки маңны татар эстрадасының ки музыканың ул аңлашак, чөнки более йомшаграк музыка күңелдән чыгып җырлыйм дип тырышам аны. Һәрбер җырда, яңа җырда үзем язам, үзем яза башладым. Сүзләрен дә киенде. Сүзләрен үзем тик, кызганычка каршы, көйләрен үзем язам. Шуңа күрә менә җырны язганда кемгә тәкъдим итәм, язырга сүзләрен аларга әйтеп, примерно нәрсә турында җыр булырга тиеш. Чөнки ул җыр минем күңелемнән чыга, шуңа күрә җырлаганда да мен күңелемнән әйтеп хисләнеп җырлыйм. Әсхат, син безгә мускулларыңны күрсәтә идегез, игътибар итик, Әсхат күрсәт. Юк, оялма, без беләсең, без сиңа монда кунакка килдек, теге дустыбыз, әйдә күрсәт дип шонкре. Теге мускуллар күрсәткәндә теге Салаваттан сорыйлар, Салават, бер җырлап бир әле дип. Җырлап бирмим, болай гына биргә могу дигәнне дөрес. Күрсәтмим. Мускуллар күрсәтмим, Хамискә күрсәтәм күрмәгән. Минемчә, мускул күрсәткәнчә, әйдә, мин сезгә бер мастер-класс күрсәтәм. Шушы тренажерлардан инде кирәкле күнегүләр күрсәтәм. Ул тормышта бик кирәк була сиңа. Yo, ансы кирәк була, ансы рәхмәт, ансы һәм күрсәтерсең. Син безгә мускулларың күрсәтә, мин бер-ике сорау бирәсем килә. Менә. Менә шундый мускуллар. Дуслар, менә мин бер сорау бирәсем килә. Менә бу мускулларны шушы фитнес залда шөгыльләнеп кенә үстереп буламы, яисә ниндидер биодобавкалар да эшләргә кирәк? Беләсезме, безнең халык күбесенчә аңламый. Биодобавка дигәндә ул шул ук безнең натуральный продуктлар, ул сөттән алынган белоклар, молочный сөт, иттән алган белоклар, мясной белок, тавык көкәеннән алынган ул альбумин дип атала, яичный, шул порошокка әйләндерәләр дә сусалар, шул ук продуктка әйләнә. Күбесенчә аны аңламыйлар, чөнки бездә информация бик аз кешегә. Шунда без куркабыз, теге әле химикатлар эшләр безгә. Менә бездә бит уйлар, о химия диләр. Менә кибеткә керәбез дә нинди химия юк, анда колбасаны алып химия, майны алсаң химия, майонез, кетчуп, нәрсә генә юк бит анда. Шунардан куркырга кирәк. Спорт бу питаниесенә килгәндә бер нәрсә куркысы юк, кемгә кирәк, мин аңлатып, производство ничек ясалганын аңлатып биргән могу урсат эшли. Әсхат, ахыры мин ишеткәнем бар имеш, менә шөгыльләнәсең. Спорт белән име ашыйсың менә бу әйберләрне, ашарга кирәкле әйберләрне. Аннан соң спорт белән шөгыльләнүен туктатсаң, бу әйберләрне ашамый башласаң, менә бу мускуллар шелпәрәеп төшерәләр. Һәм аны пылтыр дип теге асылып йөри башлар. Куркыныч бит. Во-первых, беренчедән әйтәсем килә. Шул шылтыр-пылтыр әйләнмәс өчен аны ташламаска кирәк. Ташламаска кирәк, ул сезнең уже бүтән гомер буена булырга тиеш. Әйе бит, гомер буе үзеңне карау, мотор итеп сыкланып, мотор итеп фигуралар булырга тиеш. Икенчедән Менә күп сорыйлар, менә сезнең мускуллар әгәр сез шөгыльләрегезне ташласагыз, ул майга әйләнергә мөмкин микән? Шуны хәле китап укырга, шушы кешегә шуны хәле китап укытасым килә. Что мышцы, белок майга никак әйләнми. Ну, асылын төшә ала. Асылын да төшми. Асылын просто мышцалар, мышечных волокна, ул тарая гына. Ул может быть, шуны зур объемна кичерәя, аның формасы югалмый.
югалмый. Шуңа күрә мен аның турында уйлыйсым да килми, чөнки минем тормышым фитнес-центрларда үтә, көне-төне монда. Шуңа күрә аның турында аңлатып бирәгәм, аңлата алам кешегә, ни эшләп, ни өчен шулай була, мөмкинме шулай икән. Күбесенчә кеше аңламыйча сорауларын бирә. Әмне тагын шундый сорау, бер ябык кына егет килсә синең яныңа, әйме? Ул ничектер шушы фитнес күнегүләр ярдәмендә бераз гына үзенең тән массасын арттыра аламы? Арттыра. Менә ул ябык минем Ябык кызлар, ябык егетләр дип әйтик. Күп монда төрле сорауларга сорау биреп була. Чөнки менә ябык кешеләрнең бар төрле отклоненияләр, гормон щитовидной железы дип атала. Ул да булса обменный процесс ускоренный. Монда задача ничә? Кеше может быть күп ашый, ул ашаганы юккаган шыгы бар. Ашлай. Андый кешеләр тоже бар. Бушка ашый, әрәмгә ашый. Әйе. Шуңа күрә беренчедән белергә кирәк, нинди причинасы кешенең нишләп массасы үсми. Үсмәү беренчедән булырга тиеш ул сбой щитовидной железы дип атала. Кеше анарга дөрес итеп аларга комплекс упражнение бирә, дөрес итеп диетологияны расписывать итеп, дөрес итеп аны вакытына җыклап, вакытында ял итеп, бөтенсен язып сызып бирсәң, ул кеше тазарырга тиеш. Һәм моторларга тиеш фигурасы. Ну, моторлауны өчен менә күп сораулар, таза абыйлар, таза апалар килә дә, менә сез бер ай эчендә мине шундый фигуралы ясыйсызмы? Мен апа сез дигәнчә 50 яшь, мен 50 яшьтән 50 яшь кирәк сезгә, чтобы нормальный фигура ясар өчен. Чөнки бер ай эчендә сез шушы вес белән, шушы личный вес белән йөргәнсез, там 30-20 килограмм. И сез бер ай эчендә шуны фигураны шулай ясамакчы. Алай булмый. Вакыт кирәк. Менә хәзер без димәк элит категорияле инструктордан берничә мастер-класс алып китәрбез. Шулай берничә күнегү. Ул да булса безнең базовый күнегүләр, ул иң беренче күкрәк мышцалары, арка мышцалары һәм дә инде аяк мышцалары өчен. Ул да булса безнең күкрәк мышцалары өчен, ул жим сиде дип атала. Ул безнең күкрәк мышцаларын объем формирующий дип атала. Объем күкрәк мышцаларын үзгәртә һәм зурайта. Күкрәк зурая дигән сүз инде, Ну кызларның зураймый шул, Ходай бирмәгән. Ходай бирмәгәндән мышцаны тренажерга ясап булмый. Структурасы кызлар белән егетләрнең төрлечә, чөнки хатын кызларның күкрәкләре ул сальный желездан тора. Аны күпме тренировать иткән сайын алар кичерәйгәннән бара. Иратларны үсә, хатын кызларның кичерәе. Иратларның наоборот үсә, чөнки анда сальный желез юк, анда мышцалар. Мышца кабара, үсә, һәм алар өчен тестостерон безнең мужской гормон дип аталган безнең. Шуның өчен җаваплы. Женский гормон безнең эстроген. Эстроген әлбәттә шул май җыярга тырышып тора инде. Шуңа менә шу күнегүне мен сезгә ничек итеп дөрес ясарга һәм ничек итеп күкрәк мышцаларын арттырырга турында сөйләп китәм. Димәк, бу күкрәк үстерергә теләүче иратлар һәм күкрәк кичерәйтергә теләүче хатын кызлар өчен индеме? Карыйбыз. Андый хатын кызлар табылыр микән белмим, ләкин әйдәгез карап китик. Күкрәк кичерәйтүчеләр бу тормышта бик аз, чөнки менә ничә еллап эшли бит инде бу фитнес-нидә. Андый желающийлар рөхсәтмәшле бик аз. Күбесенчә азайтучылар. Бар. Белмим, бу практикамда булганы күргәнем юк. Зинһар өчен минем күкрәгемне азайтыш ди. Анда пластика гына тик, хирургический пластик белән генә булышып була. Карап китик әйдәгез. Бу безнең исходное положение, ул да булса безнең терсәкләр булырга тиеш идәнгә параллельно, менә шундый положениедә. Сулышны чыгарганда без итәбез үзебездән. Сулышны алганда без кайтарабыз. Кайтарга бик артка кирәкми, чөнки ул вакытта безнең җилкә мышцалары эшли башлый. Шуңа күрә дөрес итеп эшләргә кирәк. Сулышны чыгарабыз, алабыз. Чыгарабыз, алабыз. Һәм сөйләшәбез әле шул арада. Шуңа күрә дөрес итеп, чын күңелдән, йөрәк белән, күңелдән эшләргә кирәк. Менә һәрбер күнегүне дөрес итеп эшләр өчен иң беренче безнең башны эшләтергә кирәк. Әгәр кеше килә икән фитнес залларга, үзенең ише турында уйлый икән, үзе шөгыльләренә тотынса, аларның результаты бик аз булачак. Может, бу вообще булмаска. Шуңа күрә үзегез шөгыльләренә башлыйсыз икән, бүтән баш мыйлары белән, йөрәк белән, чын күңелдән шөгыльләнергә. Даже, беләсезме ничек? Даже представительгә
Kim bulası келет, нинди фигура bulası келет? Примерно, условно инде. Келіп, Памела Андерсонны көз алдына тұтып, шүғырләнәсің. Әйе, менә шундый булам, менә шундый булам. Әгәр дә кешенең шундый хыялы бар икән, бик целеустремленный кеше була икән, ул обязательно кайчан да була. Кемдер ярты елдан була, кемдер 5 айдан, кемдер 1 елдан, ну булачак. Самое главное, күңел белән сынмаска. Һәр вакыт эшләргә цельне куйдың икән, шул цельгә барырга кирәк. Менә шу шөгыльләнү ясаганда монда билне дөрес итеп туп торыттырырга кирәк. Бөтен нагрузка билгә китмәс өчен һәм ул да булса инде арткакка һәм аяк мышцаларына китерергә тиеш. Шундый, менә шундый положениедә. Тезләр үзебезнең бер урында торырга һәм инде үзебез артка аякка шигелеп шулай утырырга тиешбез. Сулышны алабыз төшкәндә, сулышны чыгарабыз менгәндә. Ой, bu atqa oturuğa qaraganda күпкә җайлырак алайса мин узган тапшыруда атка менеп атланган идем. Бу ничектер? Моннан тутасы, моннан? Bir mikrofon içinde interview alamın şula bit. Aha. Менә дөресен ашыкма. Менә шу карамыслы, менә шу специальный жилкә өчен ясалган әйбер. Баштан кирәсең, билеңне вот, менә ниндисенә гибкость. Аякның буыннары шу дөрес булырга тиеш. Хәзер син сулышны чыгарганда күтәрәсең әкрен генә. И сулышны күтәрәсең. Күтәр, вот, менә до конца чәсең. Сулыш ашыкмыйча. Күңел белән, йөрәк белән эшләргә кирәк. Сулышны чыгарабыз, сулышны алабыз, сулышны чыгарабыз. Менә 20 мәртәбә ясасаң, итә тора алмыйсың инде. Кишләрен. Bir караганда, әлбәттә, bir караганда ул да булса, шушы менә безнең күнегә бик җиңел кебек кенә. Билгә төшә. Билне дөрес итеп төшләмәс өчен, аны дөрес итеп постоянно кышлар катырып торырга тиеш. Бик ошап китте ахыр үзеңә. Шуны күтәргәч, һәм дә булса менә шу ручканы үзеңә тартасың и куясың. Вот менә шуны. Нинди? Һәм шуны супермодель чыга моннан. Менә бит. Эш күнегә яса. Әсгадә син үзеңнең менә укучыларың белән дип әйтик, барды күнегүләр турында гына сөйләшәсеңме, яисә анда теге эстрада турында да сүзләр кузгатып аласыңмы? Тормыш турында уйланулар. Менә ни өчен мин бу һөнәрем ошый. Монда беләсезме, эшкә киләм, шушы кем миндә шөгыльләнә, алар белән без тормыш хәлләрен сөйләшәбез. Кемдер баласы турында сөйли, мин үземнең гаилә турында сөйли. Артистлар белән җыр обсуждай итәбез. Кем ничек, кем облажался, кем нәрсә. Бик кызык. Модадан калынышсың, төрле погода турында. Мондый фанатический теге фанатлар турында, спорт турында гына сөйләшмибез. Әлбәттә бу общение bütün күңелдән килгән bütün яңалыклар, дөнья яңалыкларын кемдер нәрсә укыгандыр, уларның турында сөйли, кемдер интернеттан нәрсә күргәндер, аның турында сөйлә. Тоже кызык. Мин аны тыңлыйм, алар мине тыңлыйлар. Мода, фэшн, спорт, күнегүләр, фигура ясау, шоу-бизнес турында сөйләшү. Булар барысы да әлеге фитнес-клубта, бер программада. Теге спорт өчен түлисең, калганы бушка, бонус рәвешендә. Тел арымый, психолог. Психолог кемдер җигите белән аерылышкан, кемдер кызы киткән, мин арга улы кеше буларак инде аларга уроклар бирәм инде, шулай эшлә, рәхмәтләр әйтеп китәләр инде. Үземнең баштан үткәч. Беләсеңме, гыйнвардан соң, Алла берсә, яңа елдан соң мин синең укучыңа әверелермен кебек тоела башлады миңа. Инде сез әгәр дә Әсхәтнең үзен күрергә телисез икән, Әсхәттә шөгыльләнергә телисез икән, рәхим итегез дуслар. Телисез икән ул сезгә күкрәк тә ясап бирер, телисез икән аякларыгызда мускул үстертер, телисез икән менә шундый беләгегездә дә мускул үстертер алырсыз. Телисез икән гомумән җырлау буенча да. Җырлап та бирәм. Монда барысы да бергә. Зихар өчен килегез, үзегезне яратыгыз, шөгыльләнегез, сәламәтлегезне саклагыз. Бер сүз белән әйткәндә, спорт залда очрашырбыз, дуслар. Махсус шоу-биз тапшыру өчен. Сау булыгыз. Пока-пока. Шушы минутларда телевизорыгызны сүндереп куеп, телеэкраннардан ераграк китергә ашыкмагыз. Кыска вакытлы рекламадан соң без сезнең белән кабаттан ТНТВ каналында шоу-биз тапшыруында очрашырбыз.
Ышканда балаларың Білмем неге әрді бүгін Балшық яқан яраларым Көтәм сені қышын Көтәм яқын достым Мені ташылап кеткеш Таш қияны құштым Көтәм сені қышын Көтәм яқын достым Мені ташылап кеткеш Таш қияны құштым Қарап тұрам язылар сайын Қарлығашылы ұяларға Сағышларым ойылғандыр Ялғыз яшәр қияларға Күтмә мені башқа Күтмә алсу таңда Ияләшмәм бұлыға Мин ирекілі аңла Күтмә мені башқа Күтмә алсу таңда Ияләшмәм бұлыға Мин ирекілі аңла Қарап тұрам жәйлер сайын Шүршу келген ұяларға Кімге ұя ұлы шатлық Әмин яшим қияларда Күтмә мені башқа Күтмә алсу таңда Ияләшмәм бұлыға Мин ирекілі аңла Көтәм сені қышын Көтәм яқын достым Мені ташылап кеткеш Таш қияны құштым Ияләшмәм бұлыға Мин ирекілі аңла Менә дуслар, Татар радиосы диджейлары буш вакытта, кем белә, бәлкем эш вакытында нәрсә эшләп йөргәннәрен сез үзегез күрәсез, алар боулинг уйныйлар, ләкин аларны без монда бирегә былай гына җыймадык. Алар хәзер монда безгә татар җырының тагын бер сирен ачырга җыйналар. Нинди сир икәнлеген хәзер үзләреннән сорарга тәкъдим итәм дә. Иптәш Бәйрамов, Айсылу Лерон, Ризалә Исмәгыйлованы күрәбез, Әбри Хабриев, мин Гөлнар Сәфәрова, диджей Айваз каядыр теге тишеккә кирип китте бугай. Ул безне һәрвакытны шундый күренми торган җирләргә кирип пысырга ярата торган егетебез. Ни өчен без монда шушы составта җыелдык соң? Һәм ни өчен һәм без кайсы ягыбыз белән татар җыры белән бәйле? Хәзер барысын да аңлатырга тырышам. Быел татар җырында 3 пар булачак. 3 алып баручы пар. Ләкин аларның өчесе дә сәхнәдә була дип әйтә алмыйбыз. Беренче пар сәхнәдә булачак. Икенче пар сәхнә астында, сәхнә артында. Һәм шулай сәхнәне камап алачаклар. Өченче пар исә TMTV каналының студиясында утырачак. Менә шундый 3 пар. Ләкин ул парларның кемнәр икәнлеген, ягъни кем белән кемнең парлашасын без әле үк әйтә алмыйбыз. Чөнки монысы әз генә булса да сер булып калырга тиеш. Әйтегез, Ризалә Исмәгыйловадан
Ризел апа, синең кайчанда булса татар җырын алып барганың бармы? Каядыр анда студиядә, радиода, бәлкем туры эфирне алып баргансыңдыр татар җыры вакытында. Бар, радиода туры эфирне алып барган бар. Монда безнең инде пирамидада сәхнә артыннан гадәттә Булат йөри торган иеме? Гадәттә Булат алып барадыр, эфирга без чыгарадыр инде. Булай татар җырын үзенең сәхнәсендә алып барганым юк, но номинацияләрдә бүләк тапшырганым бар. Бик рәхәтләнеп, алтын барысты тотып, мотор сүзләрне әйтеп бүләк тапшырганым бар. Димәк, барысын тотып караганың бар инде. Ниндирәк ул синең менә теге хис туйгыларың? Җырчылар тоталар да бит гадәттә, "О, нинди шатлык, мин алтын бар салдым." Ул шундый дип мактый башлар. Әмма синдә ул нинди хис туйгылар калдырды алтын бар? Беләсезме, мин аны ничектер алтын буларак кабул итмим ул барысын. Ул минем өчен барбер теге татар җырын бит инде ел нәтиҗәсе дип әйтәләр. Җырчылар аны теге алтын буларак, мал буларак кабул итмәсеннәр дип әйтәсем килә. Шуннан да аларның эшләренең нәтиҗәсе бер югарылык буларак кабул итсәләр, ул шуннан да аларга уңыш китерә торган, аларның теге балалары үткәннән соң карый торган эзләр, баскычлар булып барсын менә ул барыслар. Шуннан да ул барысы өчен кызарырга туры килә торган булмасын. Син алып баручыларга да алтын барс бирелергә тиеш дигән фикергә ничек карыйсың? Бик әйбәт карыйм. Радионың 10 еллыгында хит мин әйтәм, алюмин барыста пианит күзле бирмәделәр дидем. Юк, алюмин барыс пианит күз белән булса да татар радиосының алып баручыларына 10 еллыкка тиеш иде дидем мин. Чөнки барбер шул ук җырчылар белән кайнап, инде 10 ел гына түгел, хәзер без ничәнче ел эшлибез? Бергә кайнайбыз. Шуңа күрә андый Гөлназ бирергә уйлыйм дип әйтсәләр, Ризалә апа отказ бирде дип әйтмәссең. Юк, әйтмим әлбәттә. Бездә без алып барышларда алтын барслар юк дисәм, мин ялгышырмын ни өчен дигәндә, безнең арабызда шундый Бәйрәмов иптәш дигән кеше бар һәм менә ул. Анда, аның өендә алтын барс берәү генә түгел. Әлбәттә ул аныкы түгел, Ләйсәннеке, ләкин берсенә аның өлеше кергән. Булат әйт әле, кая ул барсың? Татар җыры сәхнәсенә менгәнем бар. Җырчы буларак. Әйтергә кирәк алып баручылар түгел. Һәм белмим, нинди хис туйгылар, мин үзем теге төштә кебек кенә булды ул. Аяна башта теге әзерлекләр, репетициялар инде барып аңлап тормыйсың инде. Инде всё, син чыгасың дигәч бар шамбыйсың әле, чөнки ул вакытта мин монда алып баручы да идем. Сәхнә арты алып баручысы идем, хәтерләсәң, шулай бит әле без анда туры трансляция булды. Сәхнә артын трансляцияләдек без сәхнәгә дия, тамашачыларга, шулай бит. Мин анда тизенә киенеп чыгып җырладым. Барысы төштә кебек кенә. Менә шулай торбай. Булат, карале, менә алып баручы буларак сәхнәгә чыгыймы? Менә теге фәләнне игълан итәм дип сәхнәгә чыгу. Һәм җырчы буларак чыгу. Менә икесендә ике төрле хис туйгымы, яисә ничегрә? Яисә икесе бер төрле дип әйтә аласың. Ике төрле. Мин уйлаган идем элек. Диләрем, җырчыларга нәрсә инде рәхәт җырларлар да кирип киттеләр дип. Ләкин дулкынландыра икән инде үзем ул амплуага кергәч дип әйтик, анда сәхнәгә чыккач бөтенләй башка эмоциялар һәм мин әйтәм юк. Җырлавыгыз үзегезгә булсын дим, җырлары белән алып баручы буларак ничектер барыбер үзеңне иркенрәк хис итәсең, ничектер ышанычлырак дип әйтәм әле. Үзеңә ышанычың да ныграк. Бәлки мин җырчы булмагангадыр, шулай булгандыр ул. Булат Бәйрәмов, аларның эшләре бик авыр. Булат Бәйрәмов безнең инде ничә еллар дәвамында татар җырын сәхнә артында алып бара. Ул пирамидага керүче сәхнә артында ул хуҗа пирамидага керүче VIP кунакларны каршы ала. Ул алар белән әңгәмәләр кыра. Аннан соң ул барлык җырчылардан интервьюлар ала. Булат әйт әле, менә алар сәхнәдән менә җырлап чыктылар, име җырчылар. Алтын барслары кулларында. Алар ниндирәк була? Алар адекватмы? Алар шатмы? Алар кемдер елаган очраклар? Шундый очраклар бар? Алар бераз гына шок хәлендә. Шулай ук теге сәхнәдәге булган эйфориyaдан әле алар чыгып җитмәгән. Алар яртылаш әле калганнар һаманда шул сәхнәдә. Гәүдәләре монда, ләкин аңнары дип әйтик һаманда шунда, яңа сайдыр уйлыйлар әле. Нәрсә сөйләргә дип алар сиңа каптыра. Дип үзлеге нинди сорауны алар капчада сорау бирәсең, аңлатып бетермәскә мөмкиннәр. Шуңа алар инде безнең бераз гына әйтим. Нирәк шок хәлендә. Син интервью алган очракларда бар булдымы шундый хәлләр? Берәрсе анда елап җибәрә, чөнки эмоциональлеге шундый көчле. Яисә анда киресенчә мин комментарий бирмим дип китеп баручы җырчылар булдымы? Комментарий бирмим дип әйтүчеләр, ул берәү генә. Ул да булса салават. Ул тегін ашар дип әйтмей аны. Ләкин Ильяс Газизов узган ел аны интервью алды. Син беләсең инде, мин интервьюлар бирмим ди. Шуңа күрә мин аны интервью алдым. Берсендә нәкъ менә ул теге җырлап чыккач түгел.
Каядыр анда кийинүү бүлмәсенә кирип, анда ул кийингән вакытта, анда киемнәрен алыштырган вакытта, яисә әле ул чыгышына кадәр вакыты күп, анда җырчылар аралашып сөйләшеп бирде. Ул вакытта килеп, мине кочаклап, берсендә энекәш, шулай нәрсәдер сөйләгәне булды бер вакытны. Һәм инде бик эмоциональ дигәннән безнең фабрикантлар хәтерисезме әле бар безнең Йолдызлар фабрикасы. Яшь җырчылар. Яшь җырчылар менә анда хәтерләйм Вероника Кузнецова берсендә шулай бик эмоциональ сөйләп әле вакытта 11-нче сыйныф укучысы гына иде. Елы-елы сөйләде. Зиләйлә кызлары эмоциональ бик, Мөнир Рахмаев эмоциональ. Булат Байрамовның татар җырын сәхнә артында алып барганлыгы бар дидек. Әмма ләкин менә Әбри Хабриевны минем татар җыры тирәсендә күргәнем юк иде. Бугайлы әйдәгез Әбригә мөрәҗәгать иттек. Әбри, килеп китәле монда. Әбри бик кызыксынып, бик мавыгып монда уйнап ята. Ничек хәлләр, Әбри? Аллаға шүкір, әлі газарланған жоқ. Қай вақыттығы язып ояны бала, ашқазанында. Неше, нормально. Ярый, янсый. Ну татар җырына беренчектә миша әйтмәс ул, диме алар? Әлбәттә, инде мин татар җырын 32 ел буе алып барам. Әле хәтеремдә заманында Иосиф Виссарионович Сталин килеп, инде беренче татар җырыннан соң миңа үзенең олы рәхмәтләрен укыды. Шуңа күрә мин быел да татар җыры сәхнәсен әйткәннәр инде алып барыгыз каршы. Быелга сәхнә артында гына калырга булдым. Ул инде безнең сиребезне әзрәк әйтеп җибәрде, күрәсезме? Димәк, ул мин сәхнәдә булмыйм диде әле генә. Ләкин Әбри һаман юмор да дип әйтик өлкәсендә йөзә. Әбри әйт әле, татар җырында син быел шушы юмористик алымнарыңны кулланачаксыңмы? Тырышып карабыз булар Алла бирсә, сәхнәгә чыгармыйм инде әлбәттә, сәхнәгә чыгармаячакмын. Шулай да сәхнә артында йөрүче артистларыбызның нервларында уйнарга тырышачакмын Алла бирсә. Әбри, син җырчылардан менә ачык рәвештә көлә аласыңмы? Әлбәттә, мин җырчылардан гомерем буе көләм. Яшьләрдән бигрәк тә көләм. Әйбәт, җырлый белмәгәннәрне вообще җирем сими. Шуңа күрә эфирда да көләм миңардан, һәм татар җырында да Алла бирсә, бераз гына шаярып көлеп алышамын. Әнә күрә, син алып баручы. Әлбәттә, без алып баручыларга үзебезнең фикеребезне әйтергә ярамый, теге яисә бу җырчы өчен тавыш бирәм дип. Ләкин шулай да син татар җыры сәхнәсендә менә син Әбри Хабриев кемне күрергә теләр идең? Элек булмаганнарданмы, әллә булганнарданмы? Ну, булганнардан да, булмаганнардан да. Минем өчен татар эстрадасында эталон бер генә кеше бар, Салават Фәхретдинов. Һәм салаватча җырларга тырышучылар, салаватча стильдә җырларга тырышучыларны мин яратмыйм. Мин аларны өнә бетермим, шуңа күрә аның җырларга телүчеләр бик күп. Аларга буарлык, урысча әйтмешек, коммунилин хәбетнең җырчысы бит әйбәт. Шуңа күрә мин әлегә үз эталонымна тугры булып калачакмын. Кемне күрергә теләр идем дигәндән, Ну, яшьләрдән мәсәлән. Яшьләрдән белмим. Яшьләрдән миңа әлегә аерым ачык әйтә торган кешеләр юк. Ләкин менә якыннарда күптән түгел без танышып киттек. Дуслаштык, якын дуслаштык Фирдус белән. Менә Фирдусны күрергә теләр идем. Ну, Тимаевны без күрербез дип уйлыйм, чөнки миндән бер тапшыруда әйткән инде, Фирдусны күрмәсәк, без анда халык пирамида күңел ачу үзәген камап алачак. Һәм Сталин борылып ятачак. Иосиф Виссарионович. Нәрсәгә Фирдусны кертмәгәнегез? Булат Байрамов. Минем энергетика булышты әлеге страйкны ясарга. Синең артыңнан чыккан энергетика менә шулай. Колагыңнан, башыңнан. Шулай ук менә күреп торабыз, креатив алып баручыбыз Айваз. Тубыңны синеке бит рәхмәт, Әбри. Айваз тубын ыргытсын да, һәм ул безнең яңа килеп җитәр. Минем коллегам диджей Айваз, син әле менә шушы шоу-бизнеска кирип китүңә әле бик аз вакыт үтте, име? Ләкин шулай да син креатив күпме? 5 ай? 5 ел үтте. 5 ел үтте. 5 ел үтте. Телевизор карагана башлаган. Менә шулай. Син карауларың белән бергә саныйсың аны, име? Шоу-бизнеска кирип китең. Ярата башлаганнан бирле. Ярата башлаганнан бирле. Кирип киткәннән бирле берничә ел вакыт үтте, име? 2. 2 ел вакыт үтте. Син безнең яшь креатив алып баручы буларак татар җырына син менә син шәхсән үзең нинди үзгәрешләр кертергән һәм нинди алымнар кулланыр идең? Үзгәрешләр буларак үзем яшь креатив син әйтмешли алып баручы буларак Үзем булыр идем алып. Үзем булыр идем әлбәттә. Әгәр дә син каршы булмасаң, ал мине үз яныңа дигән, име? Юк. Әйдәгез дуслар, карыйк әле, без Айваз белән туры киләбезме? Мин әлегә әлбәттә үкчәле туфлиләрдән түгел, чөнки без боулинг уйныйбыз һәм шуңа күрә без Айваз белән бер буй тирәсендәрәк, шулай бит? Беләсезме, уйлап торам әле алымнар турында. Әле күптән түгел, бүген иртә белән сәгать 7-дә кайттым мин Пермьнән, төне буе йокламадым. Шуның өчен минем теге креатив генератор әлегә эшләмәй шунлап. Шуңа күрә мин теге ачык кына менә бай берне күрергә телим дип әйтә алмыйм, ләкин үземне күрергә телим әлбәттә алып баручы ролендә. Сине алырга могу.
Мине дә алырга можеш. Сорасаң. О, гафу итегез. Әйтегез, дуслар, тикшерик әле. Әбри китәргә җыена, хәзер без әбрен җибәрбез. Без Айваз белән туры киләбез микән, юк микән. Ну, мин әлегә үкшәле туфлиләрсез, без монда боулинг уйныйбыз. Ну, әлегә без Айваз белән бер буй шамасында диярлек. Әмма дә ләкин сәхнәдә мин киям үкшәле туфлиләр һәм менә шулайрак булачакмын. Әгәр дә Гөлназ һәм Айваз парын татар җырында күрәсегез килсә, 50-65 кыска номерна Айваз һәм Гөлназ дигән. Гөлназ һәм Айваз дигән исем Айваз һәм Гөлназ дигән. Гөлназ һәм Айваз дигән. Гөлназ һәм Айваз дигән. Әбри Хабри дип җибәрсеннәр. Әбри Хабри дип җибәрсеннәр. Әбри Хабри һәм Айслу Лерон дип җибәрәләр, чөнки ул да монда, Айслу кил монда безнең яңа. Кем белә, бәлкем без татар җыры сәхнәсендә менә шундый трио булырбыз. Ике кыз һәм бер егет. Айслу, син үзеңне нинди образда күрәсең татар җырында? Менә син кая алып барганыңны без синең әйтмибез әле, име? Шулай да син ничек күрәсең? Минем булганым бар. Мин җырчыларны каршыладым сәхнә артында һәм аларны радиога турыдан-туры эфирга чыгарайдым. Аларның күбесе әлбәттә инде бер сүз әйтә алмыйды. Алар шок хәлендә, ләкин кайберләр әлбәттә инде теге бераз теге үзләренең кичерешләре белән турыдан-туры теге утаклаша алды. Мин аларны күрдем, алар өчен әлбәттә инде вакытта теге шатланасың, аларның кайфәтләрен күреп, һәм инде әзгә дә көләшеп куясың, чөнки менә минем тормышымда андый мизгел булмас мөгаен дип уйлап куясың. Айслу Лерон җырлый беләме? Беләм. Айслу Лерон җырлый белә, чөнки ул музыка мәктәбен бетергән. Музыка мәктәбен бетергән. Ни өчен безнең диджейлардан Айваз җырлый, Әбри Хабриев җырлый, Ильяс Газизов үзенең җырын башкарды, Булат Байрамов җырлады. Ризалә Исмагыйлованың сүзләр язганлыгын беләм. Ни өчен син җырламыйсың? Ярый менә мин аңлашыла, мин җырлыйм. Гөлназның чыгуын башта сәхнәгә инде Гөлназдан соң иң соңгы нокта итеп, нокта куеп үзем чыгып бер җырлап җибәрәм мөгаен. Димәк, булачак Алла берсә. Айсу, син быел нинди образда буласың беләсеңме алып баручыларың? Әлегә бу турыда теге уйлыйм, ләкин әле төгәл бер конкрет фикергә килмәдем. Ризалә, менә без монда кем белән кемнең парлашасын әйтмәдек, име? Син менә бүлсәң, ничек бүлерәң безне? Икебезне куйырыңмы алып баручы итеп? Ну, ике хатын-кыз дуэтлар, хәзер инде алар теге җырчылар арасында да күбәйдә куймас идем. Егет белән кыз булырга тиеш. Егет белән кыз булырга. Үзеңне кем белән күрәсең? Так, мин үземне. Шундый Гөлназ, без иртән икәү сине алып барабыз. Без әлбәттә Мин Булат Байрамов белән бараммы? Безнең сөйләм стиле буенча без Әбри белән туры киләбез. Әбри Хабриев белән. Әбри кил монда. Әбри кил монда. Фотога төшереп карарга кирәк. Буйлар белән. Менә Әбри Хабриев белән бастырып карыйк әле икесе. Баралармы, туры килә. Бармыйлар инде, булай баралар. Йо, Әле Ризалә апа белән без күптән түгел менә әле бер 2 минут элек кенә яңа фраза тоттык. Мин биек, Ризалә апа бөек. Бөек һәм биек. Инде без парларны ничек кенә алмаштырсак та, кем белән генә басса да, кем белән генә алып барса да, иң мөһиме без шуны әйтә алабыз. Татар җыры 2012-дә менә шушы алып баручы составын күрә алачаксыз Алла бирсә. 20 барыбыз да күрсәтик. 22 декабрь Пирамида күңел ачу үзәгендә очрашырбыз. Пока! Шуның белән шул кебек инде бар белгәннәремне сезгә җиткердем. Тагын кемнәр турында ишетергә телисез? Кемнәрне безнең тапшыруда күрергә телисез? Буларның барысын да сез tmtvonline.ru сайтына кирип, язып теркәп калдыра аласыз. Әлегә мин Гөлназ Сәфәрова сезнең белән сау булашам. Исән сау булыгыз. Реальная зима не за горами. Ты готов к экстриму? С магазинами X-Dream и Everest всегда готов. Горные лыжи и сноуборды покупают здесь.